Ул туган көннәрнең һәм бәйрәмнәрнең бизәге, бүген аның үзен котларга кирәк. 20 июль көнне тәмле тамаклар халыкара торт көнен билгеләп үтә. Тәмле, боллы, җиләкле, шияле, бизәкле. Бүгенге торт нинди булыр? Моны Гөлинә әле үзе дә белми. Барысы да иҗади фантазиядән тора. Фантазия дигәндә ул Гөлинәдә җитәрлек. 5 ел инде ул тортлар пешерү белән шөгыльләнә. Безнең тортыбыз 3 корждан тора. Мин инде аларны сразу готовить иттем. Менә сливкадан крем ясадым. 3 өлешкә бүлдек. Крем сливкада сахарный пудра, җиңел генә крем. Так, и хәзер без анарга банан начинкасы куябыз. Эшлегә инде төрле булырга мөмкин. Җиләк, кура җиләкләре, җиләкләрдән, черешнялар менә, шияләр хәзер, каралганнар, кемнең теләген инде. Башта якыннарын, дусларын гына сыйлаган кызга тортларын сатарга тәкъдим ясыйлар. 1 ел инде ул аның өчен хобби гына түгел, үзенә күрә бизнеста. Тортны пешерү өчен 4-5 сәгать, бизәү өчен 6 сәгать кирәк ди Гөлинә. Монда һәр эшнең үз җае. Бисквитны мәсәлән мичкә тыккач, ярты сәгать ашарга ярамый икән. Һәр торт минем өчен сәнгать әсәре. Һәрбер торт менә минем контакты фотолар, анда 100 ничә фото инде тортлар, һәрберсе төрле. Мин бер дә кабатламыйм. Менә кешеләр сорыйлар, например, бер төрле торт сорыйлар, ләкин мин аны кабатлап ясый алмыйм нигәдер. Башка төрле килеп чыга ул минем. Шуңа күрә инде кешеләр миңа кат-кат шалтыраталар, кат-кат сорыйлар. Мин инде менә иртән тортны заказларны биргәч, көне буе теге как на иголочке дип әйтим инде, көтеп торам инде, как на иголочке менә икеш белән шалтыратып әйткәч, миннән теге җиңеллек булып китә инде миңа ошагач тортлар. Торт әзер, хәзер аны бизәргә кирәк. Моның өчен чын дизайнер булу таләп ителә. Бу эштә аңа рәхәтләнеп тормыш иптәше Илнур булыша. Киңәшләрен бирә, кайсы җиләк-җимешне сайларга булыша. Иҗади процесстан уллары Әскәр белән кызлары Әминә дә читтә калмый. Тортлар белән шөгыльләнгәнгә бик шат. Һәр вакытта булышырга тырышабыз. Балаларны карыйм ул тортлар ясаганда. Шулай ук интернетта бергә общаться итә кешеләр белән, опытлар белән бүлешәбез. Сорашамалардан ничек бизәргә, ничек матур ясарга тортны. Үзем дә тортлар яратам. Торт ясар өчен ингредиентларны күбесенчә зур шәкәрләрдән алып кайтырга туры килә. Шуңа күрә инде вакыт табып, эш буенча барганда дусларны шулай просить итеп, инде ингредиентларны алып кайталар, үзем барып алып кайтам. Ул яктан проблема юк, шуңа күрә бик шатланып барабыз. Семья белән барып алабыз. Әнә шулай бергә җыелып тәмле тамакларын сыйларга ярата Гөлинә. Чөнки аның өчен иң мөһим клиентлары аның гаиләсе. Бүген халыкара торт көне уңаеннан безнең Нурла телевидениесенә дигән исемле торт әзер. Студиядә бергәләп түгәрәк өстәл артында Гөлинәне мактый-мактый чәй эчтек. Тортчыннан да бик тәмле.